Татарстанда журналистлар һәм блогерларны чагыштырганда кайсысы күбрәк көчкә ия һәм гомумән блогерлар ниндидер вазгыять, повестка дня тудыра аламы Татарстанда? Минемчә, Татарстан шундый бер кечкенә республика, бөтен кеше бер-берсен белә. Һәм без күптән мәсәлән Фейсбукта аралашабыз бит, бөтен яңалыкларыбыз шунда чыга, без бөтен мәкаләләребезне дә шунда тегенекларны куябыз. Һәм менә мондый теге ситуациядә әлбәттә социаль челләр ул тәэсир итә, тәэсиргә ия. Шуны искә тотам, мин бундагы булган кешеләрне мәсәлән Ильяс Латыповны без аның белән 2003 елда әле шул ЖЖ белән ишаша башладык, әле шундый гына кечкенә тусовка да бәйле безгә. Һәм ул вакытта бер кем дә белмәде социаль челләрдә нинди зур тәэсиргә ия булганын хәзерге вакытта. Һәм әлбәттә кайвакыт, чөнки минемчә Татарстанда теге кызык ничектер яза торган змейлар сүзне әйтим инде. Җитешеп бетми, һәм шуңа күрә әлбәттә блогерларның тәэсирләре зур. Әмма гадәттәгечә ул блогерлар традицион СМИ белән эш итәләр, без беләбез, бизнес-алайда бар блогинг, анда күп кеше үзенең теге дәрәҗәсен күтәрү өчен шунда яза. Һәм чөнки сиңа бирә площадкаларны. Минемчә, безнең медиага күбрәк шундый юсаларны кулланырга кирәк, чөнки монда алар өчен теге аудиторияның үсеше өчен зур мөмкинлекләр бар.